Hürmetli televizor караучыларыбыз, бүгінгі мәгълүмати сәхифәбезне біз 90 еллык тарихы булган, райондашларыбыз яратып укый торган Маяк газетасына һәм аның киләсе ярты елга язылу кампаниясе үзенчәлекләренә багышларбыз. Барыбызга да билгеле, Маяк иң беренчеләрдән булып район тормышын яктырта, актуаль мәсьәләләрне дә иң алдан халыкка җиткерә торган чын барлыкны оста тасвирлаучы иҗади һәм рәсми газета. Бүгенге түгәрәк өстәл сөйләшүендә дә нәкъ менә шуңа укучыларыбызга көн сулышын дөрес һәм төгәл итеп җиткерүгә, басманың киләчәгенә һәм әлбәттә инде газетага язылу барышына тукталырбыз. Үз урыныңны табу һәм укучыларыңны даими саклап килү район басмалары редакция коллективларыннан да зур осталык иҗади эзләнүләр тормыш белән бергә генә түгел, хәтта аннан бер адымга алдарак атлауны да сорый. Бу нәүбәттән 90 еллык тарихлы Маякта һәр язылу кампаниясе алдыннан киң кырлы эшчәнлек җәелдереп җибәрә. Газетаны рекламалауның төрле юллары эзләнелә. Редакциядә даими оештырылган түгәрәк өстәл сөйләшүләренең берсен менә нәкъ шушы мөһим тема басманың бүгенге көн сулышы үсешендә хәл итәсе проблемалар, алга бурычлар киләсе ярты елга язылу кампаниясе үзенчәлекләренә багышладылар. Анда газета белән даими элемтәдә торган подписка чорында зур ярдәм күрсәткән райондашлар катнашты. Районда масса күләм мәгълүмат чаралары саны елдан-ел арта. 90 ел дәвамында дөнья күреп килгән барыбызда яраткан Маяк газетасы бердән-бер басма булып калса да, төбәгебездә яңа радио һәм телеканалларда оешып тора дип башлады түгәрәк өстәл сөйләшүен район советы аппарат җитәкчесе Айдар Халиуллин. Район башлыгы Марсель Шайдуллин тарафыннан мәгълүмат чараларына зур игътибар бирелә. Район газетасына язылу кампаниясе барышы да аның ныклы контролендә. Республикада Маяк газетасы иң күп тиражлы район басмаларының берсе булса да, әле тынычлап калырга иртәрәк. Бу нәшерләрнең тагын да артуын теләр идек. Монда хезмәт коллективларының да активлыкны арттыруы сорала. Газета укучыларыбыз белән эшчәнлектә күп кенә проектлар, яңа башлангычлар авторы, Татмедиа акционерлык җәмгыяте филиалы директоры, Маяк газетасы баш мөхәррире Фәрхәт Шайхулов газетада, сайтта, социаль челтәрләрдә төрле категория укучыларыбыз белән үткәрелеп килгән бәйгеләр, почтальоннар белән очрашулар, подписка чорында аларны кызыксындырган чаралар, ярышлар, гомумән почтамт белән үзара хезмәттәшлек, журналистлар белән авылларга ясалган десантлар, газетага язылу мөмкинлекләре хакында сөйләде. Инде республика җитәкчелеге дә менә быел туган телләрне саклау нигезеннән инде тагын да милли матбугатка зур игътибар бирә башлады. Киләсе 2021 елда бигрәк тә туган телләрне саклау елы буларак шушы матбугатыбызны үстерергә план корылды. Инде белгәнегезчә, быел әле безнең Маяк редакциясе үзенең 90 еллыгында билгеләп үтә. Ел дәвамында әлеге уңайдан үзебезнең язылучыларыбыз белән, почтальоннарыбыз белән, укучыларыбыз белән бик матур чаралар үтте. Әлбәттә, подписка чорында район җитәкчелегенең дә спонсорларыбызның да зур ярдәмнәрен тоябыз диде ул. Район башлыгы Марсель Зөфәр улы Шайдуллин, Дәүләт Советы депутаты Рөстәм Нәбиулла улы Мөхәммәдиев һәр язылу кампаниясендә физик мөмкинлекләре чикле, авыр тормыш хәлендә калган йөзләгән райондашларыбызга Маяк газетасы яздырып бүләк ясыйлар. Ел сайын әбүнәчеләребез арасында бәйге үткәреп, санаторийга юллама һәм кыйммәтле бүләкләр оту мөмкинлеге биргән иганәчеләребезгә дә бик рәхмәтлебез. Соңгы елларда газетага язылуның укучыларыбызга уңайлы һәм отышлы алымнарын эзләнәбез. Менә бу кампаниядә дә почта аша язылудан тыш, шәһәрдәге һәм авыллардагы альтернатив пунктларда редакциянең үзенә килеп тә язылырга була. Почтамт начальнигы Разида Жәләева быелгы подписка барышын соннарда чагылдырды, проблемаларны да ассызыклады. Безнең төп эш почтальоннар аркылы бара. Төп эш почтальон аркылы, почтальоннар үй буенча йөриләр, алар үзләренең подписчикларын беләләр. Шуның өчен алдан кирип, сөйләшеп, кеше белән киңәшләшеп, кайчан кирергә, кайчан эшсезрак хаклар була, кайчан скидкалар була, шуннан алдан сөйләшеп, почтальоннар шулай итеп эшлиләр. Кайбер авылларда почтальоннар белән кытлык туып, инде бу мәсьәлә хәл ителеп килә. Ул укучыларыбызның газетаны тарату, почта тартмалары белән бәйле һәм башка күп санлы сорауларына да җаваплар бирде. Сер түгел, газетабызны иң күп укучылар өлкән яшьтәгеләр. Сөйләшүдә катнашкан район ветераннар совет рәисе үзе дә гомере буе Маякның актив хәбәрчесе булган Миргасим Каримов басманың эштәлегенә кагылышлы фикерләр белән уртаклашты, эшлекле тәкъдимнәрен җиткерде.
Пенсионерлар укый. Баягыбыз бүгүнгүсүкүндө шул чаклы жакшы. Менә бу 3 ел ичинде маягыбыздын иши де, тышы да, үзе де үзгәрде. Оңай якка. Һәр елны маякка иң күп яздыручы Татмедиа оештырган бәйгеләрдә дә җиңүләр яулаган почтальон Айгөл Кабычкинаның, Актүбәдәге альтернатив пункт җитәкчесе китапханә мөдире Светлана Рахинаның тәҗрибәсе игътибарга лаек, эшләре дә күркәм. Аларның чыгышлары эчтәлекле, мавыктыргыч булды. Әлбәттә, түгәрәк өстәл сөйләшүе бик күп үзенчәлекле якларны, әле кул җитмәгән мөмкинлекләрне дә ачты. Анда җиткерелгән тәкъдимнәрне әлбәттә эшчәнлектә һичшиксез кулланырбыз. Проблемаларны хәл итү юлларын бергәләп эзләү үз нәтиҗәләрен бирер дигән өметтә калды катнашучылар. Туган көннәр, гомер бәйрәмнәре ялда килә, шулай әйләнеп. Менә тагын бер ел үтеп китте, еллар чылбырына бәйләнеп. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, эфирда бәйрәмегез котлы булсын тапшыруы. Иң матур теләкләрне бүген дә җырга төреп, үзләренең туган көннәрен билгеләп үтүчеләр хөрмәтенә юлларбыз. Иң беренче тәбрикләүбез үзенең матур алтын юбилейын билгеләп үтүче Роза апа Габдуллинага юлланыр. Әнкәй диеп әйтер кешең булу, нинди бәхет бит ул дөньяда. Шатлыкларың булса уртак була, кайгыларың булса югала. Уйлам әле картаям дип, шат көләч бул, сүнмә сүрелмә. Кадер хөрмәт күреп үтсен гомерең, урыннарың да булсын һәр чак гел түрдә. Азнакай районы Югары Өстәрле авылында туып үскән кадерле кешебез Габдуллина Роза Мәсгуд кызының 3 ноябрьдә 50 яшьлек юбилее. Яраткан тормыш иптәшем, сөекләниебез, кадерле әбиебез, сине алтын юбилейың белән ихлас күңелдән кайнар котлыйбыз. Көннәрең шатлык белән үтсен, гомер юлларың озын булсын. Кайгы хәсрәткә бирешмичә, әтиебез белән иңне иңгә куеп, тигез итеп гомер итәргә язсын. Сез безгә гомер бирдегез, үстердегез, кеше иттегез, олы тормыш юлына бастырдыгыз. Хәйр фатихагыздан айырмый, бүгенге көндә дә безне уйлап яшисез. Кайгы хәсрәт күрмичә, без балаларыгызның бәхетенә куанып, һәр мизгелдән тәм туеп, күңел җылыбызны тоеп, тигезлектә яшәсәгез иде. Әниебез, Ходай Тәгалә сине саулыгыңнан айырмасын. Туган иебезнең бусагасыннан бер кайчанда бәхетсезлек атламасын. Безгә биргән яхшы тәрбияң, төпле киңәшләрең өчен мең рәхмәт сиңа, кадерле кешебез. Тормышыбызның алга табада яме булып, шатлык сөенечләрне бергә уртаклашып, алдагы көннәреңдә дә без балаларыңның кадер хөрмәтен тоеп, оныкларыңа яраткан әби булып, озын-озак гомер кичерергә язсын. Син безнең иң газиз кешебез. Бу тормышта яшәүбез һәм бар булган уңышларыбыз өчен без синең алда бурычлыбыз. Көннәреңне гел шатлык һәм куанычлар гына бизәсен. Кайгы җилләре ишегеңне какмасын. Бу дөньяның барлык рәхәтлекләрен тоеп, бергә яшәргә язсын. Күз нурыңны бирдең безнең өчен. Йөрәк җылың булды гел юлдаш. Шатлыгыбыз арта сиңа карап. Безнең өчен бәхет син булгач. Гомерләрең озын булсын әнкәй, бәхетләрең булсын гомерле. Белеп яшә. Безнең өчен җирдә син бик газиз һәм бик тә кадерле. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Илшат, улың Илсур, кызың Гөлназ, киявең Илмир, оныгың Мәрьям. Хөрмәтле Роза апа, матур бәйрәмегез, алтын юбилейгыз котлы булсын. Якыннар янәшәсендә куанып, шатланып яшәүләр язсын алга табада. Инде матур җыр туган көнегезгә бәйрәм бүләге булып яңгырасын.
Узса да күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарың, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хатирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Туганнарың янында яшә шатлыкка күмелеп, тагын да фәрештәгә тиң гүзәл зат безнең өчен горурлы, сокландыра барыбызны синдә булган сабырлык. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Бикадерле син безгә, парлы җырлы гомерләрдә, җитче әнием син йөзгә. Юбилеем менә бүген, узган күпме гомерләр, узса да күпме гомерләр, югалмаган кадерләр. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Алдагы тәбрикләүебез бик тә күркәм бәйрәмен каршы алучы Раушания апа Зиннатуллинага юлланыр. Раушания апаны экраннар янына якынрак дәшәбез. Туган көнең котлы булсын, кояш сиңа елмайсын, һәр туачак кояшлы көн шиксез бәхет яудырсын. Кояшлы көннәрдә генә түгел, нинди салкын җилләр искәндә дә, табигатьне караңгы болытлар каплап алганда да үзенең җылысы белән, ягымлы елмаюы белән тормышыбызны нурга төрүче газиз һәм кадерле кешебез Зиннатуллина Раушания Хәләф кызының 2 ноябрьдә туган көне. Алдагы тәбрикләү хаты, матур сүзләребездә аның хөрмәтенә яңгырасын иде. Кадерле тормыш иптәшем, әниебез, сине 55 яшьлек юбилеең белән чын күңелебездән ихластан тәбрик итәбез. Сиңа озын гомер, бәхет, шатлыклар, күңел тынычлыгы, тән сихәтлеге, саулык, сәламәтлек телибез. Кайгы хәсрәткә бирешмичә, ярдәмчел, изге күңелле булып, балаларыңның һәм оныкларыңның игелекләрен генә күреп, озак яшәргә насыйп булсын сиңа. Рәхмәтләргә һәм рәхәтләргә генә төренеп яшә.
Сөйкемле карашың, кояшка тең синең бар тормышны нурга күмәсең. Бу дөньяның барлык хикмәтләрен бары тик син генә беләсең. Тормышта гел ярдәм итеп тора зирәк киңәшләрең, җылы сүзең, иркәлисең, яратасың, юатасың, тыңлыйсың да, аңлыйсың да үзең. Сәламәтлек озын гомер язсын, гел көләч һәм яшь бул хәзергәчә. Күңелеңдә синең күтәренке булсын, сөенеп һәм сөендереп, мең яшә. Иң изге теләкләр белән сине яратып һәм хөрмәт итеп тормыш иптәшең Илгиз, балаларың Риф, Эльвира, Олья, оныкларың Адель, Радель, Ясминә, Әминә диелде котлау хатында. Хөрмәтле Раушания апа, без дә шушындай матур котлауларга чын күңелдән кушылып, 55 яшьлек юбилеегыз уңаеннан сезгә чын күңелдән бәхет, сәламәтлек һәм шиксез шатлыклар теләп калабыз. Biz seni kutlarga Kuanalar barcha balaların Senin bilen birge bulğanға Tuğan günün bilen qaynar kutlap Zor tozalık sina tileybiz Bizge ömür bergen büyük kişi Uluybiz bugün seni biz Tuğan günün Zor tozalık sina tileybiz Bizge ömür bergen büyük kişi Uluybiz bugün seni biz Бар балаңа жете жылылығың Изгілікке тулы көңілің Яшәу еме бире синең күзләр Зор көчләргә ия һәр сүзең Туган көнең белән кайнар котлап Зур тазалык сиңа телибез Безгә гомер биргән бөек кеше Олылыйбыз бүген сине без Көчле рухлы газиз әни дә син Киң күңелле гүзәл нәнәйдә Туган көнең белән кайнар котлап Зур тазалык сиңа телибез Безгә гомер биргән бөек кеше Улыйбыз бүген сине без Бар баланың игелеген күреп Бала койгылары күрмешә Узак еллар безне шатландырып Исән имин әни син яшә Туган көнең белән кайнар котлап Зур тазалык сиңа телибез Безгә гомер биргән бөек кеше Улыйбыз бүген сине без Туган көнең белән кайнар котлап Зур тазалык сиңа телибез Безгә гомер биргән бөек кеше Улыйбыз бүген сине без Безгә гомер биргән бөек кеше Улыйбыз бүген сине без
60 яшьлек юбилее уңайыннан Илкам абый Гараевта иң изге котлау сүзләрен, тәбрикләүләрне кабул итә. Бу дөньяда синдәй кешеләр аз, шуңа күңел сине ярата. Әйтсәң бары матур сүзләр генә әйтеп була сиңа карата. Дөньядагы барлык матур сүзләрне җыеп аңа карата җиткерсәк тә, алар чыннан да аз булыр төсле. Барлык күркәм сыйфатларны Аллаһ Тәгалә учлап өләшкәндә, ул иң беренче торгандыр мөгаен. Безнең өчен терәк һәм таяныч булган тормышыбызның алтын баганасы Гараев Илкам Әгъдәм улының 4 ноябрьдә туган көне 60 яшьлек юбилее. Табигатькә кышлар килүен хәбәр итеп, кар бөртекләре очканда, салкын җилләр исеп салкыннарны якынлаштырганда туган көнен каршы алучы кадерлебезне күңел түрендәге иң изге теләкләрне кушып туган көне белән котлыйбыз. Азнакай районы Шалтаймас авылында дөньяга килеп, бүгенге көндә Азнакай шәһәрендә яши ул. 1979-81 елларда Әфганстан җирләрендә хезмәт итеп тә кайта. Шуннан алып диярлек һәр вакыт руль артында ул. Хезмәт юлын намус белән үтүче Транссервис оешмасында машина йөртүче булып хөрмәт казана. Һәм ул үткән чакрымнарны, йөргән юлларны санасаң, мөгаен җир шарын әйләнеп чыгарлык булыр иде. Хезмәтендә дә, тормышта да җитез, һәр эшне җиренә җиткереп башкаручы оста куллы ул. Тормышта үз юлыңны ярып, кыйблаңа туры карап, тормышны, кешеләрне яратып яши белүең барчабызда да соклану, хөрмәт уята. Тыңгы белмәс күңелем бүген дә яшәү дәрте белән мөлдерәмә тулы синең. Уй-хыялларың да якты. Барыбыз да синең гадел, олы йөрәкле, ярдәмчеллегеңне тоеп яшибез. Кадерлебез, шау-шулы еллар агымына ияреп, әле тагын бик күп кышлар, язлар, җәйләр һәм әлбәттә күзләрне каршы алырга язсын. Саулык, сәламәтлек, иман байлыгы, рух ныклыгы, куанычлы, бәхетле көннәр генә телибез үзеңә. Яшәүнең ямен, тәмен белеп, безнең якыннарың янәшәсендә рәхәттә генә гел сөенеп яшә. Фәрештәләр һәр чак юлдаш булсын, бәхет булсын һәр чак яныңда, үтәр юлың сикәлтәсез булсын, изге дуга йөртсен юлыңда. Бәхет чишмәләрең дә тулы баксын, аның суы һич тә китмәсен. Бүгенге булган бәхетеңә алда бары яңалары гына өстәлсен. Иң изге теләкләр белән барлык туганнар исеменнән тормыш иптәше Миләүшә диелде әлеге матур котлау хатында. Хөрмәтле Илкам абый, бәйрәмегез котлы булсын. Якыннар сезне һәр вакыт шушындай матур сүзләр, җылы сүзләр әйтеп сөендереп кенә торсын. Тормышта алга таба куйган максатларыгызга ирешеп, көчле рух, яшәү дәрте белән гел сөенеп яшәгез.
Güzel şırın bәхет ağaçının Жемешелерін таптыр вақыты Яша жерде изгілікілер қылып Ең зор бәхет біздің үшін шул Güzel şırın өмірің ортасы Алтын төслі матур бір шырың Юбилейің білән құтылап сиңа Бөлек болсын әлі бұл жырым Güzel şırın өмірің ортасы Алтын төслі матур бір шырың Юбилейің білән құтылап сиңа Бөлек болсын әлі бұл жырым Бөлек болсын әлі бұл жырым Алдағы тәбрикләүбез үзенең күркәм 80 яшьлек юбилейын каршылаучы Гөлзара Пагараевага юлланыр. Аны иң матур теләкләр белән балалары, онык-шыклары тәбрикли. Әнкәйләрдән үрнәк алабыз без. Әнкәйләрдән күчә тыйнаклык, безгә гомер биргән әнкәйләргә исән чакта һәйкәл куярлык. Безнең өчен яшәү өлгесе, тормыш маягы булган газиз кешебез, сөекле әниебез, әбиебез Гараева Гөлзара Шамил кызына 4 ноябрь көнне 80 яшь тула. Азнакай районы Учәлле авылында туып үскән бүгенге көндә Уразай авылында гомер кичерүче газиз кешебез дистәләргә кушып гомер йомгакларын сүтсә дә, җанаклыгын башкалар белән бүлешеп, күңел матурлыгын саклап, барчабыз белән дә бүлешеп гомер итә. Ул әтиебез Гараев Самат белән 1960 елны матур гаилә корып, 2 малай, 1 кызга гомер бирәләр. Безне балаларында үз үрнәкләрендә итәгатьле, сабыр һәм түзем булырга, туганнарның, тормышның кадерен белергә өйрәтеп үстерделәр. Әти-әниебез икесе дә тырыш булдылар, бер эштән дә куркып тормадылар. Шуңа күрә хезмәтләре хөрмәтле, урыннары һәрчак түрдә булды. Ни кызганыч, бүгенге көндә әтиебез генә янәшәдә юк. 2008 елда каты авырып бакыйлыкка күчте ул. Әниебез белән 49 ел бергә яшәп калдылар. Әниебез бүгенге көндә дә безнең өчен төпле киңәшче, җаныбызны җылытучы, гаилә учагын төп нигез утын сүндермичә саклаучы, иң изге, иң кадерле кешебез. 3 баласының, киленнәренең 6 онык һәм 6 оныкчыгының яраткан әнисе, дәү әнисе дә ул. Кадерлебез, бәйрәмең котлы, көннәрең кояшлы, гомерең озын, бәхетләрең мул булсын. Безнең күңел җылыбызны тоеп, игелегебезгә куанып, озын-озак яшә. Картлыгың тынычлыкта һәм муллыкта гына үссен. Дистәләргә кушып, сүтәсең син гомер йомгагын. Һәр кем өчен маяк булыр иде әни синең үткән юлларың. Тормыш кичкән чакта сабыр булдың, сыгылмадың җилгә, давылга. Түземлеген күреп сокланмаган бармы икән кеше авылда. Үзең уңган, үзең кешелекле, шуңа күрә арта хөрмәтең. Сиңа карап төшендек без әни яшәү серен, гомер кыйммәтен. Тик бер генә безгә яшәү язган, тик бер генә яшәү мизгеле. Без бәхетле булыр идек әни яши алсак, синең шикелле. Иң изге теләкләр белән балаларың, оныкларың, кияү киленнәрең исеменнән Зәлия диелде тәбрикләү хатында. Хөрмәтле Гөлзара апа, чын күңелдән кытлаган теләкләргә без дә кушылып, матур бәйрәмегез 80 яшегез белән тәбрик итәбез. Әле 80 генә бит, куанып, шатланып, 85-ен, 90-95, хәтта 100 яшьләрне дә бүгенгедәй сигенеп каршыларга язсын. Юбилейегыз белән сезне.
күпме гомерләр, узса да күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарың, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хатирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Балаларың, оныкларың, туганнарың янында яшәр шатлыкка күмелеп, тагын да фәрештәгә тиң гүзәл зат, безнең өчен горурлык сокландыра барыбызны, синдә булган сабырлык. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Булган бик кадерле син безгә, парлы җырлы гомерләрдә җитче әнием син йөзгә. Юбилеем менә бүген, узган күпме гомерләр, узса да күпме гомерләр, югалмаган кадерләр. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, шушының белән безнең бүгенге эфирыбыз ахырына да якынлашты. Туган көннәрегез котлы, көннәрегез якты кояшлы, якыннарыгыз сезгә һәрвакыт җылы матур сүзләрен генә бүләк итсеннәр дигән теләктә калып, саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз. Торговый комплекс «Гагаринский» представляет крупнейший центр мебели в нашем городе. Все в одном месте, в наличии и под заказ. Кухня и спальные гарнитуры, кровати, матрасы, столы, стулья, кухонные уголки и более 50 диванов и 20 комплектов столов, стульев в наличии. Изготовим корпусную и мягкую мебель по индивидуальным размерам и в кратчайшие сроки. При покупке кухонного гарнитура мойка и ручки в подарок. Также имеются подарочные сертификаты. Замер, выезд дизайнера и доставка по городу бесплатно. И, наконец, доступная рассрочка, кредит и оплата через терминал.
терминал. Работаем без обеда и выходных с 9 до 18 часов. Торговый центр Гагаринский, второй этаж, центр мебели, район мини-рынка. Испытайте флагманский кроссовер Chery Tiggo 8. Мощный двигатель 2.0 турбо, внушительный внедорожный потенциал, инновационные платформы от Chery и Jaguar Land Rover. Tiggo 8. Путешествуйте бизнес-классом. У официального дилера «Диалог Авто» в городе Азнакаево, Шейхудинова 12Б, телефон 99006. Неповторимый стиль, современные системы безопасности, отличная управляемость. Пришло твое время попробовать новый городской кроссовер FAV Bestturn X40. У официального дилера «Диалог Авто» в городе Азнакаево, Шейхудинова 12Б, телефон 99006. Новый смарт-кроссовер Chery Tiggo 4. Готовый показать свое превосходство. Стильный, технологичный, первый. Прикоснитесь к будущему уже сегодня, открывая новые грани характера за рулем Chery Tiggo 4. Запишитесь на тест-драйв у официального дилера «Диалог Авто» в городе Азнакаево, Шейхудинова 12Б, телефон 99006. Кузовной ремонт в автоцентре «Диалог Авто», рихтовочно-сварочные работы, качественная покраска в камере, компьютерный подбор автоэмали, полировка и многое другое. Гарантия 1 год. Мы находимся по адресу Азнакаево, Шейхудинова 12Б, телефон 99006, код города 885592. Скорость, комфорт, надежность. Да. Мы выбираем самое лучшее. Стильные, универсальные, практичные, яркие, классические, современные автомобили в автоцентре «Диалог Авто». Приходите к нам, и мы поможем сделать правильный выбор. Всегда для вас скидки и специальные предложения. Подробности по телефону в городе Азнакаево 99006, код города 885592, наш адрес Шейхудинова 12Б. Любые ремонтно-отделочные работы в квартире, доме, офисе 24 часа в сутки. Телефон 8 939 392 67. Колор. Еще больше торговых площадей и, как следствие, больше строительно-ремонтных инструментов и расходных материалов к ним, электротехнических изделий и сварочных аппаратов, сухих смесей, цемента, фанеры, утеплителя. Компания «Колор». От и до в решении ваших строительно-отделочных вопросов. Наш телефон 7 70 80. Дорогие мамы и папы, вы находитесь в трепетном ожидании малыша или уже являетесь счастливым родителем? Малыш Плюс готов решить многие вопросы, связанные с этими приятными событиями. Достойный ассортимент колясок, кроваток, а также манежи, качели, стол-стульчики, автокресла, санки, велосипеды, комплекты в кроватке и на выписку, одежда для детей с рождения и старше, обувь, игрушки, электромобили, детское питание, косметика, подгузники и многое другое вряд ли останутся без вашего решения приобрести все необходимое в одном месте. Малыш Плюс. Все от А до Я для вашего малыша. Азнакаево, Ленина, 27, телефон 9 56 42. Ежедневные рейсы в Альметьевск от пассажирского агентства «Мандарин», генерального транспортного партнера ТНТ Азнакаево. Отправление из Азнакаево в 6, 6:30, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17 и 18:00. Из Альметьевска в 7:30, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 и 19:30. Остановки: онкологическая больница, ТЦ «Панорама», ДКНФЧ, драмтеатр, главпочтамт, медсанчасть, Макдональдс, Огни, Тихоновка, Мактама. Развозим по городу и осуществляем курьерскую доставку. Строительная компания «Руслан» уже долгое время функционирует на современном рынке. В настоящее время мы являемся крупной организацией, которая занимается проектированием, строительством, а также реализацией домов, мобильных и постоянных бань из дерева. Точность, надежность, качество – это про нас. Телефон для справок 99006, код города 885592. Магазин «Строймаркет» предлагает новую линейку товаров в своем ассортименте, а именно все необходимое для оборудования бани, банные печи, газовые горелки, дымоходы и комплектующие элементы к ним, а также деревянные изделия для отделки и оснащения внутреннего интерьера помещения бани. Традиционно мы сохраняем широкий ассортимент строительно-отделочных материалов, различных инструментов для ремонта, лакокрасочных изделий, грунтов, шпатлевок, расходных материалов для подвода воды и всего самого необходимого в хозяйстве и быту. Магазин «Строймаркет» – ваш надежный и выгодный партнер в строительстве и ремонте. Наш адрес – улица Гагарина, 2А, телефон 8 917 913 27 70.